Qozon Sili 15 saat 10 minut. Tatariston radio so'zining yakshanba topshirularini davom ettiramiz. Hurmatli radio tinglovchilar, biz bugun sizga Karim Tinchurin ismidagi Tatar davlat drama ham komediya teatrining dramaturg Nail G'ayitbayevning Astag'firullah degan komediyasi bo'yicha qo'yilgan spektaklni tinglarga taqdim etamiz. Asarni sahnaga qo'yuvchi rejissyor Ildar Xayrullin. Muzika bezalishin Rinat Bekbulatov ishlagan. Rollarni boshqaralar: Dayan Ilgizar Hasanov, Irka Milovsha Najmiyeva, Azat Zufar Harisov, Bika Laysan Mahmudova, Lala Elsiyar Sayfulina, Shamsiya Roza Habibrahmanova. Яңа күчкән фатирында Ирка иренең эштән кайтканын көтә. Бүлмәдә тәртипсезлек, бушатылмаган тартмалар, төргәкләр. Җиденче ярты. Кайда йөрергә мөмкин? Алло? Альберт? Исәнме? Иремме? Юк. Командировкада түгел, эшләп йөри. Хәзер кайтырга тиеш. Юк. Юк дим. Нахал. Җиде тула. Не булды икән, ә? Хәзер ашам. О, малай, фатирыгыз шәп булган. Нинди абыйлар, нинди чехословацкий стенка, нинди кровать американский мәллә, малай. Утырып кына карыйм әле, шундый йомшак күренә. Ходаем, Зеленодольский мәллә. Әйе. Ой, малай, безгә нинди булса да ярый. Иреңне, малай, бер генә күреп алган идем. Инде яхшылап таныштырырсың. Ярый. Мен риза да, Даян. Нәрсә ди? Сәер холыклы бит. Теге чакта бер күрде дә, ни диде? Бу хәйләкәр апагашы ераграк йөрсен диде. И, хәштруш. Кеше аерган була бит әле, Ходаем. Хәйләсез яшәп кара хәзер бу дөньяда. О, малай, нинди күлмәк. Кая җыендың, малай, кич белән кая барасың син? Концертка билет алган идем. Даян нигәдер заклады. Ирләр шул инде алар. Иләнгәч вакытында бер ай кайталар да. Шүрәлеңнең зарплатасы күпме соң? 200 мең. Дворник мәллә? Юк, инженер. Вахыр. Бездән гади сатучылардан 300 меңгә ким җитмәсәм май, кылбаса. Андый әйберне таба алмый инде ул, Кайдан булсын? Ну, малай, акча таба алмый икән, ишләрен куш. Идәннәр, җусын керләр. Баланы яшьтән ирне баштан дигәннәр ылла бит. Ни бит әле, җаным. Онытып торам сиңа. Йомыш белән кергән идем бит. Әйт, бекә, әйт. Ни бит? Менә син концертка билет алгансың. Көтеп утырасың. Ул бәлки шуша минутта икенче хатын белән. Юк, Даян андый түгел. Бөтен ирләр дә бер, җаным, бөтен ирләр дә бер. Без бер-беребезгә тугры булырга сүз куештык. Нәрсә көләсең? Юк, булай гына. Альберт исемә төште. Андамы? Анда мен Даянга чыкмаган идем. Анда да сез артист дип, сөйләшеп утырабыз дип алып бардыгыз да. О, ярый, кызарма. Мин бит берни димим, булганда биткән Даян. Белми бит. Эй, җүләр. Синдәге шибәрлек миндә булсамы? Беләсеңме? Бүген базарда 2 әрмән белән таныштым. Ой, малай, ул шибәрлекләре, ул акчалары, ресторанга алып кергәннәр иде, сдача не надо дип кенә торалар. Акчалары уңга сулга. Минем ни катнашым бар? Ну, алар мине бүген кич белән кунакка чакырганнар иде. Яшьрәге, бигрәк шибәр. Көмеш калакка салдайыт ул бөдрәшәш. Ул буй, ул сан, ул борын. Минем ирем бар. Ну, Ходаем, Даянга көттем диярсең дә, эзәргә чыгып киттем диярсең. Юк, үгетләмәгез. Альберт яна барганыма үкенеп бетә алмыйм. Ну, җаным, Альберттың инде, монда целый әрмән. Юк, инде юк. Җүләр, тинтәк, ул бит сине алтынга күмәчәк, аңлыйсыңмы син шуны, юкмы? Юк, кирәкми. Иркәҗан, юк димә. Кемне табам мин хәзер, кемне табам соң инде? Иркәҗаным,
Шулай да телефон номерларын язып калдырам, ярыймы? Юк, кирәкми инде, бар. Шалтыратырсың, ярыймы? Юк дейме? Менә язып калдырам. Менә кәгазеңә, билетыңа. Ярый, малай, вакытым юк. Әрмәнем көтә. Ярый, киттем. Бар инде, Мин бар. киттем, ул көтә. Шалтыратырсың, ярый, киттем инде. Бар инде. Сау бул. Алло? Альберт? Тагын синме? Нәрсә кирәк? Мин кияүгә чыктым, беләсеңме? Миңа аннан башка беркем дә кирәкме? Әйе, шалтыратма бүтән. Әйе, соңгы сүзем. Әйе, Альберт, әйе. Сволочь! Билет алырымны белә иде бит. Юрий соңлыймы? Иркә! Нигә сакладың? Футболга билет алдым. Ярты сәгатьтән башлады. Без ничек сөйләшкән идек? Яшьләр шундый кызык булачак. Бүген Уфа артистлары килгән, мин билет алдым. Иркә, күрмәгән концертыбызмы? Ә менә футбол. Сөйләмә шул футбол турында. Концертка барабыз, белдеңме? Мин бу уенны күрмәсәм, Син аны күрмәячәксең. бу мөмкин түгел. Мөмкин. Без егетләр белән бергә. Бетте җыен. Мин концертка бармыйм. Барасың. Мин бу уенны ярты ел көттем. Беләсең килсә, шушы билетны син барып алырга тиеш идең. Аның артыннан ярты көн мин йөрдем. Син шуңа карамастан барасыңмы, юкмы? Иркә, аңла. Аса, менә концерт, бар футболыңа. Җансыз. Иркә! Алмыйм мин сине, бар, йөгер футболыңа. Иркә! Минме? Кайда барырга белермен? Кайда барырга белермен? Иркә. Иркә. Алло, Бикә, бу мин, Иркә. Син андамы? Мин хәзер ярыймы, хәзер. Иркә, тукта. Иркә. Бар, җансыз җегетләр бар футболга, бар, Иркә. Даян хатын артынан чыгып йөгерә. Бераздан Азат килеп керә. Sensiz. Hey! Ölüp bittiniz valla. İşikleri açık. Bir kim yok. Mene kayda ol komünizm. Ha? Telefonu şaltıray. Telefonu şaltıray. Alo? Alo? Deşmesen. Peki. Alo? Hakim? Nihal. Bu men mi? Dayanlar fatirinlan. O'zi ko'rinmish ular. Xotinimi? Xotinida uyda yo'q. Irkami? Irka shab endi malay shab. Seningina ko'zing tushmagan anga, o'zing bilasan. Shaharning butun yigitlari yurdi ortimdan. Ul tutdi dana shol. Buzovga. Durrak. Qo'ya bilasan. Qarala, Hakim. Shol Irkani o'zimga qaratamali. Alishikmi? Dayanni komandirovkaga jibaramda shundan tutunam. Men bitaning nashalniga. Ansın. Aning sababini bilib tabamiz endi. Fatirlari nishava malay. Karavatlari zo'r. Karavatlari zo'r deyim. Sen erkak yigitchi bit tava endi. Ay, anda kimdir qaytdi. Yari, paka yama. Qo'rqdimmi? Ayyo qo'rqdim. No malay, shap yashaysiz. Eshiklaringiz ochiq, bir kim yo'q, privet. Ay, beklarga unutganman. Qaytib boraydim-da, to'xtali men aytam, kirib chiqim. Nega futbolga kelmadi ekan bu dem? Ay, Irkani izladim. Narsa bo'ldi? Ana shiqtida yo'qoldi. To'shlab ketdim alla. Ayyo. Yarar, brat, burshilma. Biz senga bir deganini topib beramiz. Endi nishik burshaqmishmi bizni? U bir turli men ikkinchi. Yarar, endi burshilma endi. Shulay yo'q bo'ldimini. Ayrılışığız. Sen narsa? Yaratan bitmin ana. Nishik endi xotinni yaratırga mümkün. Olar
Şeşek kibik matur. Alır mı? Alır canım kışıtkanda yaman. Olar süt kibik saf. Bütünüsü hıyanetçi. Yok, seni bir kız aldığın, şu an göre barısına aşığım gelgen. Qarali, senin necha xotin qizing bo'ldi? Nişek? No ko'pmisi bilan yo'qoldim. Birgami? Yo'q, ayrim. İlkeden başkaga yakın barganım yok. Ha? Nishlab? Nega yaptırıyorsun? O'zing? Bilma. Mening malay ne 100ga bir o'tolmay. 99. Seni şayarasın. Nima? Sening bilanmi? Mana sona. Bu nerse? Buma, bu Don Juan ismligi. Mening bilan bo'lgan xotin qizlar. Ma. İlsiyar Galime, Remziye, Sekine, Aksana, Zülfiye, Sveta, Galiya, Nige iş Galiya? Çünkü işgaliyani yaratdım. En kübesi Zoya isimliler bildi. 12. Zoya. Galiya. Yirke. Qo'rqma, sening xotining tugul. Kim? Olmalar menga komandirovkada kelib urakdi. Ты представляешь, tigining iri boraymi? Shot yopishdi bitmalar kuchga qutuldim. Yiri var ki. Nega shok qatasan? Irilar ish shu yomon bo'la. To'xtali. Irine en yakın kişisine hıyanet etkeş, onun gözüne nişi karar. Boshda 3 topqir qarovug'ina qiyin bo'ladilar. So'ndan kunigalar. Yok. Alay tugel. Barысы da hıyanetçi tugel. Ey mulla bilib qo'y, butunisi de xiyonat etar. Shunga ko'ra do'stim, o'zingda yo'qlab yurma, bildingmi? Yok. Mana biz Irka bilan g'imir-g'imirga to'g'ri qolashaqmiz bir-birimizga. Ayyi. Mana shulay. Rahatlanib qildirding. Qadrla. Bu xalterlar esa irvilgash ko'pmi, ha? 3 kun to'g'ri bo'lib g'azablandi. Miskin. Qarisi ol. Ayirka, agarda sen o'lib qolsang, yarti soatdan kiyovga chiqashaq. Yo'q, o'silama, yema. Davay bahas. Ha? Bahas. Ayda. Mana tekshirib bo'lmay. Nishlab bo'lmasin, bo'la. Nishikmi? Davay, seni o'tiramiz. Yo'q, sen o'zing o'lasan. Og'u ishitmi? Yo'q endi, sen o'lmaysan, sen prosta o'lgan bo'lib qilanasan. Shundan men Irkaga, menga kiyovga chiqdim. U senga oshlanashaq. Albatta endi qilanashaq. Qo'p chiqarashaq. Taqin yolg'ishding do'stqay. Nishlayshi? Rizo bo'lashaq. Irka rizo bo'lashaq. Ayi, sening suyukli xotining sen o'lib yarti soat o'tgan bilan rizo bo'lashaq. Men anglayman. Yarti yil, 1 yil o'tgach rizo bo'lishi mumkin. Ammo hozir bugun o'q. No, davay. Ha? No, hozir o'q. Shunda o'q. No? Yari. Tik sening yog'ishingni isbot etish uchun yotam. Davay. Ana, Irka qaytdi. Ayda yot. Eksperimentni boshlaymiz. Sen narsa hozirmi? Albatta. Narsa, qo'rqasingmi? Nega qo'rqamday? Durust bo'lur deb fikranasingmi? Birinchidan durust bo'lmayshaq. Shulay bo'lg'ach yot, ayda yot. Mana baylandi. Yotam. Tik sening yolg'ishingni isbot etish uchun yotam. To'xta, nega kirib o'tqayotasan? Bor ilanga yot. Nega? Sen bit hozir mayit, davay ko'zingni yumayda. Yumdim. Sovmi Irka? Azat? Sovmi Azat? Irka? Sen azirlan. Narsaga? Dunyoda turli hollar bo'la. Dunyoda eskitkish hollar bo'la. Hozir sening oldinda qutishqish hol bo'lsa-da, qo'rqma. Borsa dayvat, sen boshda o'tir. Nega? So'ng o'tirgan kishi yig'ilmay. To'xta, Dayon payda. Dayon ketdi. Qo'ya ketdi. Bek yiroq ketdi. Futbolga. Yo'q endi yiroqroq. Qo'ydi. Qachon qayta? Ondan qaytib bo'lmay. Nega? Ulbit gurga kirdi. Narsa? Dunyo bilan xo'shlashdi bit Dayon. Nishak. O'ldi bit Dayon, o'ldi. Dayon o'ldi. Mana yotdi-da o'ldi. Ağlaysan. Shun Irka, shun. Qayda u? Hozir ko'rsatam. Mana yotam axir. Qo'shilma, o'lganlardan o'lib bo'lmaydi. O'lish, u yomon. Yomon shu kishi kimga keldi? Vrachga qirqirga kerak.
Kaç buldu? Aşkım, Mene 17 minut yarım elek. oraya dediler mi? Alıp giderken taşlar, borukları buşturayken işsizlik değil. Bilmedim. Yok, ışanmıyım. Ha, nişe ışanmıyorsun? Kil mene özün tutup kara. Nersesi? Nersesi? Yüreği? Yok, kurka. Anın nersesinden kurkasın. Mene ul hazır tipmeyin de. Ana kırasın mı tipmeyin? Ana tipmeyin. Yalanına. Yok, dirilmeyecek mi? Meditsina andi halini bilmeyi. İrsiz aldım mı? Ay, tol hatun etersin hazır. Tol hatun. İlhanımızga bir ayda tulmadı. Kımıga taşlap gittin meni dayan. Tınışlan İlker, tınışlan. Nega öldü işe. Tınışlan İlker, Men tınışlan. ana şu futboluna barmaska koştum. İlker'de tanılay başlasan dedi de. Uran başı kanilik bir hatınla tap buldum. Negi hatan? Yaş, solu, dayanmanı kurdu da, mina bulaydı. Yok, men mehitni yamanlığı almayayım. Evet. Tek sen yüzünü kul al. Aldım. Mine şulay, tınışlan, utar. Bari çondak işler, yat yok, ne yok, dayanmanı kurdu da, mina bulaydı. Teysin mi? Ana şu hatını, üzüme kevga çıkarga kundurem değil. 5 minutta. Ol bitirengen. Şayara yenese bütün hatınlarda bir kalıptan direse koysusun. 5 minutta kundurga buladı. Tırış. Yok, anda barma. Ol bitirengen. Ulgen. Ol indi Yok indi ulu yok. Dayan. Men ayta, işlep bütün hatınlarda olay bolsun. Mene mesela senin irken olay tugul dim. Allah'ta irke de şulay deyim. Hayvan ol. Mene, ben de şulay dedim. Bul men aytam. O senin bilen söyleşip de durmayacak. Şundan dayan gitti diye hatın yanına. Hem kütmegende, yok, silyanım. Nerse buldu. Men kurmi kaldım. Tüge hatın nerseleri aytdı da gitip bardı. Yanına barsam, dayan appak bulgan. Hatın benim üstüne tükürgen. Neresi işlengen? Özün anlıyorsun indi. Futbol kaygısı bitti. Şak ile kırttım. Şundan bu yattı da. Dayan yatkan yerinden Azat'ın arkasına batin kırgıdı. Yaşasın kila dedi. Merhumun songu sözleri. Kim oylagan koydum da kirsem ilende yata. Yokluyum iken elledim. Şolay da yüreğin tutup karış ettim. Ol bitmenim en yakın dostum idi. Ansız yaktı dünya karanlığı. Bakil bul. Duskay. Azat minter bilen Dayan'ın avuzun kaplay. Dayan kayın. Miyakap infarktı. Sokur şarkısı şartlagan. Hazır işlergen. Hazır indanın kiragi yok kumerge. Nişek. Bugünlük mü? Yok. Bugün hoşlaşabız. İrtege kumemiz. Ne indişat kışıydı bir de. Ablasim onun işi jırlıydı. Jırlıydı salıp alsa. Ömer boyu biz ikav. Bulup estik şırşanı. Eğer ulup gide kalsam hop. Sina birem bişene hop dip jırlıydı. Neydi tınlavşan idi bitti. Hazır kaydan tabarımın aldı yerini. Nerse irlerindansa bu varlık. Tugul şol. Kabir kazırga kirek bit. Hazırlar men işine şaltırattım. Tuğanlarını aytırga kirek. Yorttu saattan kilip jiterler. Rahmetingdi. Sen bulmazsan. Men bulmazsam. Söyleşip alık buradan artından ölüp bulmay. Yok. Men bulay otura almayayım. Ne de bulsa işlerge kirek. Bir mesele gerek mi kabir kazıla kırıp yasala tizden tuğanlar kile. Nige? Utar yulası şulay. Meyitni yalgız kaldırırga yaramay. Nige? Kim ol? Tuğanları kilgendir. Bulmaz irteli. Nige? Sun oşma. Elle kimdir kurkuğu var. Bari bir işleşek bit. İşte bir akırıp meyitke tırtılu. Var. Nige okırasın. Kurşu kırırga tiyişi de. Bike. Surale. Nerse kirek gel ama. Bike. Nerse kirek. Şarpayı tıklayın şarpa. Şarpa. Var. Uzat. Dayan hakkında elige etme. Nige? Sonunu anlatırmın var indi. Var kitlemin de var. Yarmin gitti. Var. Oy. Ulan ya kurdun mu?
Сен, сволочь! Нәрсе сөйлейсің? Мен нендей хотынға үйленем дейді. Сен өліміңні аңлатырға керек еді бит. Сен мана юрий, біздің араны бұзар ұмыташасың. Екінші рет хәл ойлап үлгермедім. Қазір келіп кірелер еді, ят. Мә, қазір ятты дей. Тірілем. Нешік тірілесің? Міне шулай. Мен еркеге нәрсе деп аңлатам. Аңлатма, кірді көрер. Ол сенің өліміңе шанды қазір келіп кіре еді, ят. Жоқ енді, сені мында дұрақланғаныңды қорап тұрға. Соң бет еркені әзірлерге керек. Қазір ерке сені көріп, бір жолы екі мәйіт болашағанлары. Болмас. Ерегі де шартламас. Оның ерегі нық. Мәне, мен өлгенге тамшыда яшы шықмады. Шап шықмасын. Шықты. Үш тамшы яшы шықты өзім көрдім. Ятыңды бар еді, ят. Қазір қоя тегешіріп қойды қой. Қашамасың! Не соқырасың? Сен қышқырасың сен? Кім қышқыра? Тоқтайлы. Сен кімсің әлі мұнда? Неге sıra оласың сен? Мен, не? Даян? Нің дұсты. Шылай мұны. Даян иде юк. Иде юк? Сен мұнда не шлейсің? Мен ме? Әйе. Сен нәрсе? Шырпы керек ме, Бар шырпың алда той мұндан. Нәрсе керек я? Бике идәндә яткан Даянга абына. Абау! Кім ята мұнда? Бір кімді ятмай. Нешегінде ятмай, міне ята битінде, міне бит, нәрсәсің бұл, міне. Ошма. Ашмим. Қорама. Ашмим. Қорап бұнаға. Ақырма. Ақырма. Шундаға тұр. Ақырма. Ей, қыреле. Ей. Ят. Ят демейсің ма? Ят енді. Ей. Не болды? Ана, мәйт көргені болмаған. Ей, міне рахатланып қора. Ана рахатланып қора. Еркежаным, өтірмәгіз, Еркежаным. Мен бір кімге айтмайм, Еркежаным, өтірмәгіз күнем. Неге тек? Мен өзім Даяnsыз қалдым. Ол бит өзерсіз қалды. Тынышлан. Құдайым, нешлеттігісің сіз ана әлі? Приступ. Миокард инфаркта с последствием. Тынышлан, Ерке, тынышлан. Сың кешегіне түшіп келейден басқыштан кешегіне түшіп. Айшан үлерін бір кімді білмей. Бар, қайғырыға қымаш олайсың. Бар, көресің ме? Қайғыры бұтырағыз. Ненде қайғы. Мен айшмасам қайғы бұл. Ненде қайғы. Малай, көршілерге айтырға керек. Мінгер сұмнан жейсалар бейгейді. Керек медейдім, бар, қайғырыға қымаш олайсың, бар. Қайғырма, бір шылма, тынышлан. Малай, юлақса шылай, винуғы, грубы, Сау болып тұрығыз дедім. Ерке, беріп тарайында шарпаңда. Тапмадым. Шкаф башында болырға дейір. Азат, алып бір әлі. Қазір. Ялғыз қалдым деге. Қазір мен кімге керек? Кімге керек енді сені қазір? Әтігісің тіге. Епләп. Қорықма, жаным, бір нәрсе ешітмей. Ол қазір фәріштәләр янында. Кеңешім шул, тігінні қолыңнан шықындырма. Оның қатыны бар. Ну болса не ойыр? Шапы yok мұнда. Атмасында ғына еді. Ей, Құдайым дұрға. Ей, мәскен, ей, бақыр. Ятасың ма? Зәррәзә. Үркеге нәрсе deyip әйткен бите. Бике білен оралашма, бике хәйләкәр имшул. Хайуан! Білесің ма шуның үшін нешләтәм мен сені? Білесің ма? Қойсы жеріне генә тимим икән, ә? Құдайым, нештектің мен әмі, Құдайым? Не қояқларын көтерді бұл Құдайым, қойсы жеріне генә бастымсың мен әмім. Yola koyup otur canım. Sal ayaklarını koy. Jat şurada. Kızım. Yola bir oturdun sen bu. Ulem şoşan betinde.
Yat. Nasıl başladım benle? Yatasın mı? Yat canım. Yat. Bike uyni aqtarib, qay bir әйберләрне кофтасы içine яшерә. Yat. Qo'yil tega material. Amerikanskiy olayım әлі. Tega kishilar ko'rmaganda. Tizgina olamda. Qo'yil tega jurnalında tamam. Qo'yil tega pomadalar. Zaten bana kalksın dizgine. Zaten değil. Mə. Нәрсе? Жырпа. Ярый. Ярый, рәхмәт, Иркә. Мин шыгыйм инде. Кирәгем чыкса чакырырсыз. Yüreğin çıkmaz. Бар. Ходаем. Ой, нинди кайгы бит, нинди хәсрәт бит, Ходаем. Нинди хәсрәт. Бар инде, бар. Ул ярый. Үлде дә кытылды. Әмінә сиңа киләчәгең турында уйларга кирәк. Нәрсәсен уйлыйсың? Миңа кояш сүнде. Киресенчә, тормыш башлана гына әле. Мин Даянны бер кашанда оныта алмыйм. Ул шундый изге күңелле иде. Командировкага китсә көндә шалтырата. Хәлемне белә иде. Үлгән сыер сөтле була инде ул. Тик син аны онут. Син үзең турында уйла. Шундый чакта ялгызың, шуңа бик кайгырам инде мин менә. Мин тере, ә менә ул Телисеңме? Мин көн сайын синең яныңа килеп йөрермен, кирәкми. Җәфаланма. Нигә җәфа булсын? Сине күрү миңа куаныч. Әллә нәрсәләр сөйлисең? Сиңа хәзер шуны аңларга кирәк. Нак итеп аңларга. Даян үлде, ул башка булмаячак, диме? Миңа бит стресс хәлендә озак яшәргә ярамый, врачлар кушмый. Әтүансат. Минемчә иң әйбәт чара сиңа тизрәк кияүгә чыгарга кирәк. Авырулардан шулай гына котылырсың. Мин гомердә чыкмам. Даян кебек кеше. Әнә ишеттеңме нәрсә ди? Ят! Нәрсә? Кем эндәште? Мин Миңа тыелды. Юк, мин менә булай дим. Дөньяда мин әйтәм, Даяннан 10 тапкыр артыграк кешеләр бар дим. Кайдалар? Менә, мәсәлән, мин. Син бит. Нәрсә? Даяннан ким менә? Юкта. Иркә, мин бит сине күптән студент чакларымнан менә үлеменә куандым, хәтта гафу ит, әлбәттә, яшерә алмыйм. Шунда ук Иркә минеке булачак дип уйладым. Бәлкем бүген бу турыда әйтергә ярамыйдыр. Ярамый ул монда. Булсын, ишетсен, шушында җиләк кебек хатыны ташлап, җансыз син, нахал. Нишисең син? Иркә, ул бит үлде, иртәгә күмәбез. Ризасыңмы? Юк, Ризасыңмы? Әлбәттә, мин гомер буе ялгыз кала алмыйм. Кайчан? Тик ашыкмый Газат. Башта 40 укыдык. 40? Юк, мин ул чакны көтә алмыйм. Юк, анан алда мөмкин түгел. Мөмкин? Кешеләр анда уңайсыз уйлап кара. Оларның ни катнашы бар, без бер-беребезне яратабыз. Юк, сорамада. 40-нан соң риза булуыма рәхмәт әйт. Рәхмәт. Ә син уйладыңмы? 40 көн. Юк, минем түземем җитмәс, мин үләрмен. Иркә, әйдә 30 көн. 30? Әйе, озын бер ай. Ярый, синеңчә булсын. Иркә, мин синең акыллы икәнеңне белә идем, тик бу тиклем 30 көннән без бергә, мин бәхетле, син. Син дә бәхет булды, хәзер барыбыз да бәхетле. Иркә, 29. 29-30 барыбер түгелмени? Соң мин дә шулай демиш. Шулай булгач 30 калсын. Иркә, син аңла, бөтен кеше унташак үлгәннән ничә көн икәнен. Аларга 28 булды, 29 булды. Ятпал монда. Аны бит Иркә без генә беләчәкбез. Я инде, Иркә, карышма инде. Минем хакканы улачак, ирен хакына. Нахал. Мин күрә. Нәрсә эшләргә дә белмим бит, ялварасың инде. Син риза. Даян торып, Азатның артына ручка белән төртә. Дурак! Азат ни булды? Мин сүземне кире алам. Нинди сүзеңне? 29 дигәнне. Нигә? 28 диясе калган. Ни булыр иде? Соң бер көн иртәрәк кавышкан булыр идек. Алай дип башласам, бүгенге көнгә килеп җитәргә була. Һичбер вакытта. Ә менә 13, сез инде мине гафу итегез. 13 көннән ивәссәлам. Азат!
Sen ula. Hem onlarga tırış. Eğer de indi anlay almışsın iken uşağında minde ulam. Azat, ilkeni karavotqa aldırar. Türkiye'ye giden bütünlüğe koytmazsa gitem. Gitme. Rızasın mı? Сиңа каршы торып буламыни? Бексап, музыка шақыртылған, ертеге көмәбіз. Траррарраррарраррабум, траррарраррарраррабум. Аннан соң нишләрбез? Очрашырбызмы ичмасам? Сен ничек телисең? Biz очрашачакбыз. Көн сайын, сәгать сайын. Кайда? Белмим. Белмим. Минем яшәлем очрашасым килми. Ниндидер йолалар аркасында синсез тилмергә. Син үзең уйлап кара. Син монда 7 көн буе ялгызлыкта кайгырасың. Мин 5 көн буе син кайгыра дип. Нәрсә эшләргә соң? Белмим, әмма 3 көн түзү икебезгә дә трагедия булачак. Ким син ул? Генерал Мур юлбашчымы? Тинтәк. Брежнев үлгәндә дә 3 көн кайгырдык. Бу үләсе килгән җиләк кебек хатынын ташлаганда үлеп киткән. Менә күмеп кайтабыз да иртәгә. Азат, син бигрәк. Әйшо, мин бит беләм, син бит бүгенгә дә риза. Син бит шәйнәүләреннән дә курыкмыйсың, шәйнәсеннәр, иякләре кышайсың. Син бит батыр хатын, син бит матур хатын. Шуңа күрә яратам бит мин сине. Җибәр әле. Кычаклаган идең. Студент чаклар искә төшеп китте. Нәрсә бахалыйсың, ул бит басау. Син беренче мөхәммәдәйсең дә. Бу яктан бүлән яратмадым мин аны. Һәр син уйладым. Әртеге чакта үпкәләшмәсәк. Кем ул? Белмим. Бикә. Оттан башы, нәрсә кирәк инде аңа? Белмим. Ышкым әле. Бар, узат. Монда көтмәгәнме бар? Тиз бар инде. Я, күрдеңме? Тукта, нишен? Бу бит эксперимент. Хайван, эксперимент. Нигә ирка белән йөргәнеңне әйтмәдең? Соң син әллә нәрсә уйлаган булыр идең? Уйлыйсы калмаган. Үпкәнсең. Ярар инде. Соң үптем инде, ярар бер тапкыр үптем, шуннан нәрсә булган? Юк. Менә ансы булмады, мин сиңа ант итеп әйтәм, биллаһи валлаһи. Шалмыйм. Берегезгә дә шалмыйм. Тукта әле, бу бит эксперимент, шаярмәле, Эксперимент. Хәзер күзләрем ачылды. Даян сугам дигәндә Азат иелә. Даян аның подтяжкасын сурып ала. Азатның чалбары төшеп китә. Мин хәзерме? Кит үтерәм барыгызны да. Кит. Предательләр, хыянәтчеләр. Мин яңадан үләм. Нигә үләсең? Бәхәс бит чишелде. Юк, үлмим. Хәзер иркә кергәч, булай дигән. Нәрсә дип? Синең теге сөйәркәңне беләм дигәндә, үзең кухняга чыгып кит. Так, сөйәркәңне беләм дигәндә кухняга чыгып кит. 5 минуттан су эчәргә. Су эчәргә? 5 минуттан таң керсен. Ярар булды. Тукта әле, нигә кроватка ятасың? Әйдә урыныңа ят. Иренне үзем беләм. Син әлегенә идәндә ятадыр инде. Арка урты бетте. Бикә күршеләрне алып килгән. Нәрсә кирәк аларга? Хушлашырга ди. Кем белән? Ниндиме? Әйттем бит инде, иртәгә дидем. Нигә бүген түгел? Мәйтнең үтенеше. Нинди үтенеш? Үлгән көнне мине шит кешеләргә күрсәтмәгез диде. Кайчан? Какая разница бар? Менә бая яткач, баскач. Торга, яткач инде үлгәч. Менә подъезддан акча чыганнар. Шәшрәп кенә киттем. Кирәксә, сорап кирсәң, бер тиен бирмәсләр иде, валлаһи газим. Кешегә шәкелгә, Алла кешегә шәкелгә. Нигә шуланасың? Бар. Кире таратсыннар. Яме? Активистка. Ярар. Бирәле бер шпилка. Әйтермен. Ничек юк? Әнә бит, ята! Бар инде онда шкаф, әнә ишек тегендә бар инде, бар. Ничек мингән, аяклардан атлап мингән. Баушинам әле, акырым әле, бар, үзем күтәреп салдым. Ой, мәйт, авыр була диләр иде. Дөресекән, хәлем бетте. Нигә алды салага? Идәндә каты. Бар инде, Аллага хөшен. Әйт инде күршеләреңә таралсыннар. Хушлашу иртәгә. Карале, теге бикә кирсен әле. Аңа әйтәсе сүзем бар. Азат Даян янына караватка ава.
Ya жылыйсың? Bitti. Ayırlan. Сен нәрсе шындапмы? Ничек күрмәгәнмен. Жылап отырма әле, бу бит эксперимент. Эксперимент. Андый хатының булганчы. Жаным, Иркәң яхшы да түгел, начар да түгел, башка хатыннар кебек. Илән риза булды. Кирәге бар, үзеңә булсын, ят. Иркә белән Бикә керәләр. Бикә Наитның күчкәненә аптырап китә. Тирәләр бит инде, не ахырасың. Дигәндә салдың. Идәндә каты. Нималай, күршеләр бик аптырый бит. Түзәрләр. Мине нигә чакырдың соң син? Сине? Кашан? Баягына. Азат, не булды? Баягына мине. Нигә чакырдың? Баягына. Туктале. Нәрсәгә чакырдың син сине? Вай, сиңа төште. Ней? Синең сөяркәң бар икән. Сез аның белән көн сайын очрашасыз. Даян яктан җирдән Азатка тиде. Тута, исемә төште. Хәл итеп торам. Мин кухняга чыгып, су эчеп киләм. 5 минуттан кире керәм. Нәрсә булды бу? Нәрсә сөйли ул? Әллә теге турындамы? Кайдан белсен аны? Белсәни. Ул синең иреңме әллә? Мин хәзер Карале. Ире үлеп өлгермәгән әлләсен монда бикләнешеп. Иштәле, кайдан белә алар? Бикә, син Альберт хакында берәүгә дә Җаным, тәүбә, кемгә сөйлим соң инде? Аптыраганнан әйтәм. Азат! Синең ул сүзең? Нинди сүзе? Сөйләркәң бар диюең. Ник, юкмы ни? Юк! Ярар булмагач, бик әйбәт ни яшәгәте борчыласың. Кем әйтте аны сиңа? Кем? Бер кеше сорарга кушкан иде. Кем? Кем дип мин аны сиңа хәзер әйтә алмыйм инде. Даян торып баса. Ул ак җәймәгә төренгән. Кызлар, дөньяда төрле хәлләр була. Дөньяда искиткеч хәлләр була. Аллага ышанасызмы? Бик әйбәт. Дөньяда төрле хәлләр булса да, йөрәгегезне кысып тотыгыз шартламасыз. Мин сезгә ха установка бирәм. Дөнья матур, дөнья киң, агачлар чәчәк атый. Шулай. Мин бит әзерләп өлгерә алмадым. Аларга таман. Карале, су кирәк, су. Ölməslər. Үлүләре дә бар. Көмәрбез, күршеләр акча җыйса. 2 тапкыр җыймаслар шул. Эй, бакы тора әле. Эй. Нәрсә үкрәсең? Син тереме? Як, үлек. Менә бит торасың. Күзеңә күренәм. Нишлисең, син үтерәсең бит. Ай Алла. Эй, тора әле. Эй. Күршегән дускай. Сиңа ишәк дос. Син исәнмени? Юк, исән түгел. Күзеңә күренәм. Нишлисең, үтерәсең бит әле. Эй, кызлар, үлмәде, тире ул тире. Кайда ул? Ана тикмә тора. Без бит Иркәне сынап карамакчы булдык. Эксперимент бу, эксперимент. Ярый, рәхмәт инде, мин китим инде. Кая барасың? Бая бик батыр идең. Минем искә басып бигеп әпипәне бирдем. Не бит. Көрт хәзер үк. Эшкә башына нәрсә суктың? Әби, хәзер. Хәзер кайышны тыкыр. Бар. Бер кил бул. Әзгә килгәндә Иркә аерылышабыз. Кыланма. Альберт тыңа чыгарсын. Атанана ятап. Я булмаса менә моңарга. Шулаймы? Нишисең син? Тукта. Барыгыз кизегә. Тукта. Мине кеп карала. Син гаепле, барысына да син. Нишләп мин? Без бит шуларны кына карасыйнан киңтәкне. Мин хәзер кемгә кирәк? Шуна урамда йөрер дә ташы суынгач кайтыр. Кара турагы. Кайтмаячак мин беләм. Кайтмаса үзең бит яратмадым дидең, Даяным бит әнә тире, пожалуйста.
Минем өчен бәйет. Мин сине бер кая да җибәрмим. Мин риза. Кил яныма. Килде дим, ha? Мине тәҗә. Сез Карим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры артистлары башкаруында драматург Наил Гаитбаев әсәре буенча эшләнгән «Әстәгъфирулла» исемле спектакльнең беренче өлешен тыңладыгыз. Әсәрне сәхнәгә куючы режиссер Илдар Хайруллин, музыкаль бизәлешен Ренат Бекбулатов эшләгән. Рольләрне башкардылар Даян, Илгизар Хәсәнов, Иркә, Миләүшә Нәҗмиева, Азат, Зөфәр Харисов, Бикә, Ләйсән Мәхмүтова, Ләлә, Илсияр Сайфуллина, Шәмсия, Роза Хәбибрахманова. Спектакльнең икенче өлеше тиздән Россия радиосының соңгы хәбәрләреннән соң 16 сәгать 10 минутта яңгыраячак. 1996 елда магнитофон тасмасына язып алынган бу спектакль эфир өчен тавыш операторы Зөлфира Мөхәммәди, режиссер Госман Әхмәтҗан, мөхәррир Рөстәм Акъегет тарафыннан әзерләнгән. Казан сөйли. 16 сәгать 10 минут. Әдәби-драматик тапшыруларыбыз дәвам итә. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, хәзер без сезнең игътибарга Карим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры артистлары башкаруында драматург Наил Гаитбаев әсәре буенча эшләнгән «Әстәгъфирулла» исемле спектакльнең икенче өлешен тәкъдим итәбез. Әсәрне сәхнәгә куючы режиссер Илдар Хайруллин, музыкаль бизәлешен Ренат Бекбулатов эшләгән. Рольләрне башкаралар Даян, Илгизар Хәсәнов, Иркә, Миләүшә Нәҗмиева, Азат, Зөфәр Харисов, Бикә, Ләйсән Мәхмүтова, Ләлә, Илсияр Сайфуллина, Шәмсия, Роза Хәбибрахманова. 1996 елда магнитофон тасмасына язып алынган бу спектакль эфир өчен тавыш операторы Зөлфира Мөхәммәди, режиссер Госман Әхмәтҗан, мөхәррир Рөстәм Акъегет тарафыннан әзерләнгән. Я җырлыйсың. Бетте. Айырлан. Син нәрсә чынлапмы? Ничек күрмәгәнме? Җылап утырма әле, бу бит эксперимент. Эксперимент. Андый хатының булганчы. Җаным, Иркәң яхшы да түгел, начар да түгел, башка хатыннар кебек. Илән риза булды. Кирәге бар, үзеңә булсын, ят. Иркә белән Бикә керәләр. Бикә мәйтнең күчкәненә аптырап китә. Тирәләр бит инде. Не ахырасы? Дигәндә салдың. Идәндә каты. Ни малай? Күршеләр бик аптырый бит. Түзәрләр. Мине нигә чакырдың соң син? Сине? Кашан? Азат баягына. Азат, ни булды? Баягына мине. Нигә дип? Нигә чакырдың? Баягына. Туктале. Нәрсәгә чакырдың син сине? Вай, син ачты. Не? Синең сөяркәң бар икән. Сез аның белән көн сайын чырашасыз. Даян, яктан килгән Азатка тиде. Тута, исемә төште. Хәл итеп торам. Мин кухняга чыгып, су эчеп киләм. 5 минуттан кире керәм. Нәрсә булды бу? Нәрсә сөйли ул? Әллә теге турындамы? Кайдан белсен аны? Белсәни, ул синең иреңме әллә? Мин хәзер Кара әле, ире үлеп өлгермәгән әлләсен монда бикләнешеп. Иштәле, кайдан белә ул? Бикә,
Сен Альберт хакында берәүгә дә. Жаным, тәүбә, кемгә сөйлим соң инде? Аптыраганнан әйтәм. Азат. Синең ул сүзе? Әйе. Нинди сүзе? Сөяркәң бар диюең. Ник, юкмы ни? Юк. Ярар булмагач, бик әйбәт ни ашыгаты борчыласың. Кем әйтте аны сиңа? Кем? Бер кеше сорарга кушкан иде. Кем? Кем дип мин аны сиңа хәзер әйтә алмыйм инде. Даян торып баса. Ул ак җәймәгә төренгән. Кызлар, дөньяда төрле хәлләр була. Дөньяда искиткеч хәлләр була. Аллага ышанасызмы? Бик әйбәт. Дөньяда төрле хәлләр булса да, йөрәгегезне кысып тотыгыз шартламасыз. Мин сезгә ха установка бирәм. Дөнья матур, дөнья киң, агачлар чәчәк атар. Әйе, шулай. Мин бит әзерләп өлгерә алмадым. Аларга таман. Кара әле, су кирәк, су. Ölməslər. Үлүләре дә бар. Көмәрбез, күршеләр акча җыйса. 2 тапкыр җыймаслар шул. Эй, вакыт тора әле. Эй. Нәрсә үкрәсе? Син тиреме? Як, үлек. Менә бит торасың. Күзеңә күренәм. Нишисең, син үтерәсең бит. Ай Алла. Эй, тора әле. Эй. Күршегән дуская. Сиңа ишәк дос. Син исәнмени? Юк, исән түгел. Күзеңә күренәм. Нишисең үтерәсең бит әле. Ай кызлар, үлмәде, тире ул тире. Кайда ул? Ана тикмә тора. Без бит Иркәне сынап карамакчы булдык. Эксперимент бу, Ярый, рәхмәт инде, мин китим инде. Кая барасың? Бая бик батыр идең. Минем өскә басып дип әпипәне дип бирдем. Ни битерде? Көрт хәзер үк. Эшкә башына нәрсә суктың? Әби, хәзер. Хәзер үк. Карышны тыкыр. Бар. Бар кил бул. Әсигә килгәндә Ирка аерылышабыз. Кыланма. Альберт таңа чыгарсын. Аттанан айыртап. Я булмаса менә моңарга. Шулаймы? Нишисең син? Тукта. Барыгыз китегә. Тукта. Мине кеп карала. Син гаепле, барысына да син. Нишләп мин? Без бит шуларны кара синнән тиңтәкне. Мин хәзер кемгә кирәк? Шуна урамда йөрер дә ташы суынгач кайтыр. Кара турадан. Кайтмаячак мин беләм. Кайтмаса, үзең бит яратмадым дидең, Даяның битенә тиреп, пожалуйста. Минем өчен бәйе. Мин сине бер кая да җибәрмим. Мин риза. Кил яныма. Килде дим, Мине тәҗ. Вакыйга урыны шул ук. Иркә музыка тыңлап утыра. Авыр селкалар күтәреп, Азат кайтып керә. Плащымны алып бир әле. Әнә плащым, алдаки. Нигә чыктым шушыга? Каян барып эләктем, Ухаживать итә белми, Деревня, Хәбәр. Опер. Менә җиңе, мә, кил. Туфлиемне китер. Нәрсә? Кайда бул? Шифонерда. Беләм. Беләсең. Мә. Килер. Нәрсә? Хәзер кигән мин синең маңгаеңа бер.
Sal tapşıklarыңны. Sen saldırsan қолын қырырмы? Тоң ерек. Meni qul итәргә уйлыйсыңмы? Ир хатынның қолы булырга тиеш. Аңладыңмы, Жүләр? Аңладым. Даян минем өчен йөгереп кенә йөрийде. Нигә аерылдым аңардан? Аның эшләр шәптән түгел икән. Ни булган? Милициягә эләккән ана бу эшкә кәгазе килде. Абау, әләшә башлаган икән ни? Урамда ике хатынны тотып кыйнаган. Ни өчен? Ул бит хәзер хатын кызларны күрә алмый, синең аркада. Бәлки синең аркададыр. Кем монда эксперимент үткәрде, а? Әнә шулай ул. Мин бикәгә кирип чыгам. Кайтумайдан ялт итеп торсын. Бүген синең шират. Кем әйтә? Кем әйтсен җаным, ана конституция әйтә, анда алка кара белән язган. Син башта минем кебек акча тап. Көн сайын эшләгән урыннан кылбаса белән май алып кайт бесплатно. Шуннан әйтерсең конституцияңны. Ну, вообще-то, бер тапкыр юарга кирәк инде бу иләнне. Бу бит сиңа мавзали түгел. Идиот! Кем идиот? Син! Минме? Син! Кабаттан тагын. Юми миләнне, юми. Юрсын, җырлый юрсын. Хәлем юк, ашыктым. Пешер! Мин бит пешерә белмим. Белмәгәч нигә өйләндең? Тукта. Кемсең мин? Ирме мин, хатынмы? Ашырга пешереп ашатканың юк. Иләнне кирне үзем җуам, кибеткә чабам. Әни кытырттымы? Әйт ул кашыкка. Бүдән күзенә кайтып килеп йөрмәсен. Син аларга ике аягын берсен дә басмыйсың. Ничек инде ике аягымның берсен? Менә шулай. Эштән туры кайт. Калып шахмат уйнама, иптәшләр белән очрашма. Инде Газиз әнкәмә дә бармаскамы? Юк, слушай, мин кайда яшисың, а? Тигез гаиләме, бәлә Газиз Совет төрмәсеме бу? Күрәсем килә икән, иләндә аның янында яшә. Миңа өйләнгәнсең икән, гой добрый да утыр. Көне-төне гүләт итәргә теләсәң, башта аерыл. Халимәт түлә. Нинди алимент? Яшәүебезгә 2 ай, балабыз юк. Дәүләт курсовик түләрсәң. Түлим, сукма, түлим. Мин бикәгә кирип чыгам. Нишлисез анда? Төпшенмә, хатын булган. Төпшенмим бит, кемдә барасың, шуңа гына сорыйм. Эшебез бар. Кайтумайдан ялт итеп торсың, ишеттеңме? Мә, штанны да салып бирәм, командуй. Телеңне кисеп бәрергә. Эксперимент күрсәтерләр ул сиңа экспериментыңны. Ник туганыңа үкенерсең әле. Вот шашканнан шаша бара бу хатын, а? Акыра, гүләйт итә. Эксперимент. Азат башына сөлге бәйлей, чалбар балакларын сызгана. Хамма тагын миңа җуарга инде бу иләнне. Киләм, ашам. Киләм дидем, киләм. Чыгып китәргә өлгермәде, кайтып та җиткән җен. Әнием, бәгърем. Ой, әнием, бәгърем. Әйдә, утыр. Берсе, идән юма. Син нәрсә? Иркә юарга йөрийде. Нәрсәгә балакларыңды сызгандың? Эссе? Шулаймы? Утыр. Кара әле. Син анда ниндидер хатыннарны кыйнап ташлагансың икән, шул хәбәр дөресме? Дөрес. Соң бит инде сине хәзер иптәшләр судында тикшергә туры килә. Тикшерегез. Ой, важный. Мен киемнәрне алырга килдем. Киемнәреңне? Ал, пожалуйста, миңа кеше берсе кирәкми. Менә Иркә аларны чумаданыңа тутырып куйган. Менә җаным. Туның да шунда, унтың да шунда. Мә, ал, пожалуйста, мә. Кара әле, нигә кыйнап ташладың син аларны? Ирләре өстеннән йөриләр, фахишәләр. Әйттемме мин сиңа? Әйттемме җаным? Алар бүтенесе бер калыптан. Әгәр дә бу шулай икән, нигә яшәргә бу пычрак дөньяда? Эй, тормыш комедия ул. Ул безнең белән шаяра, мыскыл итә. Безгә менә түзәргә генә кала. Азат, юк, алай түгел. Менә беләсеңме?
Мен кайчак шундый хатыннар бар кебек. Шундый ышанасы килә моңа. Пычагым, бар. Әгәр мин аны тапсам, мин аны кулымда күтәреп йөрим. Ышып китмәсмесең? Менә бит. Менә таныштыру бирүсе белдерүләрен укысаң, андагы хатыннарның күбесе тугрылык турында яза. Демәк, бар андый хатыннар бар. Алдашалар җаным, алдашалар. Синең кебек бер катларның ышанырына өметләнәләр. Аларга җан синең сафлыгың да кирәкми, тугрылыгың да кирәкми. Аларга ничек тенә паспортларына штампы суктыргаданнар вправо-лево и вперед. Юк. Алай түгел. Шулай да бүген белдерү бирүчеләрнең берсе белә очрашам әле. Менә бит нәрсә яза. Бер-береңә тугрылыклы булу. Күрәсең, Җаным, хәйлә кырана, бөтенесенә дә эчмәгән, тартмаган җумарт ир кирәк. Каймак өстендәге май тормышы хакында хыялланалар алар, тәриләр. Нигә шунда берсе мәхәббәт турында язсын, Бар, шыраш, муеның атланып утыргач белерсең. Нигә? Чөнки ичмәгең, тартмагың бер катлыгына маңгаеңа язылган. Аларга менә синең шикелле киндәкләр кирәк тә инде, җаным. Аларга ир эт тә, ат та, акча табучы да булсын. Алайса, беләсеңме нәрсә эшлим? Нишлисең? Менә. Нәрсә? Молодец. Бер дигән, бик шәп, исразы кем икәнен беләчәксең. Менә, Азат, шул чакта риза булсам, мин аны кулымда күтәреп кенә йөрим. Бар, әйдә, эшең күп бар. Карады. Азат. Синдә ишәргә юкмы? Әзгә. Син бит ишмисең. Бүген ишәм. Юк. Азат. Юк инде юк. Азат, гадәтеңне беләм мин. Әйтелә. Ярым инде алайса, бажай килгән хөрмәткә табарбыз. Азат 3 литрлы банка алып килә. Менә. Берсе бу? Шул инде. Сельхоз напиток 5 бармак фирма Анзия. Менә ничек ишәсез? Шушы бит инде самый йөрәк янганда ярдәм итә торган. Давай, әйдә. Ярый. Әйдә, эш. Бәхил бул. Шәгенә дә белмисең, Акыра. Ай, малай. Атыма. Ай. Хәләле. Сез кайда очрашасыз? Парк ышында. Фонтан янында. Эскамьяда. Представляешь? Нет, не представляю. Жалко. Карады, Азат, үзең ничек яшисең? Кайным әллә? Юк, сөяркәсе бар. Икенчегә өйлән, хатыннарына бетмәгән. Аргансы да шул була инде. Мин үзем дә тик йөрмим. Әниләргә барам дип чыгып китәм дә. Эх, Азат. Син бит үзеңнән үзең көләсең. Менә бер-береңне яратып, тугры булып яшәүдән дә олы бәхет юк. Бар әле, үзеңә булмаган акылны миңа сатып утырма әле. Бар шумаданың алда таймыннан. Бар. Пока. Эй, дөнья. Нишләттең син ирләрне? Без бит идәннән җен чүпләргә түгел. Без бит хавадан бер көт тотарга яратылган бит без ирләр. Кой, элим бәреп, кайта мине илләре. Булды. Күп жугым. Анаха үзең жу. Кем акчаны күбрәк ала, ул иде аздырак эшли. Ана шул законың белән яша. Амин. Китәм. Кая китәсең? Син үзеңнән күбрәк акча эшләгән кешене тап. Амин. Китәм. Юк, син бер кайда китмисең. Менә ничек шумаданымны алам да, аякларым белән атлап. Азат ялгыз сулы дигәнгә баса. Юк. Син бер кайда китмисең. Син минем законлы йөрә. На.
Adam. Biz yazılışmagan. Saksa bilgen. 3 ay kütәргә куштылар, ә мин сине заррази кайданладым. Яшый алмыйбыз бергә китәм. Син алдадың мине. Мин алдамадым, мин алданdım. Яшый алмыйбыз бергә китәм. Мин риза, идәнне чиратлап җурбыз. Сталава яшыннан туйдым. Пешерермен. Мин акчаны эз алам, калмаса урламыйм мин. Урлана түзәрмен тик. Gitme. Тыштан гына шулай елмайып торасың бит син. Эштән беләсеңме син кем? Кобра. Змея такая, кобра. Ансыз. Судка бирәмен сине. Әрмәнең белән яшә. Кем белән? Теге бикә таныштырган. Мин бер идәрмен. Ой. Не надо. Он үзе базарда миңа килеп эндәште. Суриен исемле, Суриен. Сине бик мактый. Вай. Фиршик. Помидор. Азат гафу ит. Булмый, китәм. Тукта. Башта Даянны кайтар. Ул синең аркада чыгып китте. Ал иләнергә йөрей. Бер кызга. Әнә бүген сәгать 7-дә очрашаларда сөйләшәләр. Кайда? Бакча эчендә, фонтан янында, скамьяда. Яриван! Алла! Генасвале! Иркежаным, теге әрмән ташлап китте бит. Эй, әрмәнең белән. Шулай шул. Малай бүген базарда 2 грузин белән таныштым. Кунакка чакырдылар, әйдә кин җин. Барабыз хәзер. Азат, теге китте бит. Кем? Азатмы? Шул эт китте. Менә калдым. Мин бит сиңа әйттем, бөтен ирләрдә бер дип. Ә син аңа тугры булып маташтың, дура. Нәрсә эшләргә миңа хәзер ирәт? Нишләргә? Даянны кире кайтар. Аннан да әйбәтрәк ил таба алмассың, эчми, тартмый, хатын-кызлар артыннан йөрми. Ул иләнергә йөри. Өйләнергә? Кемгә? Бүген бер кыз белән очраша шуңа. Өйләндермә? Ничек? Очрашасы урыннарын белеп барасың да, ояларын туздырасың. Ничек туздырыйм? Ул инде 3 чай биреп ирем түгел. Ирем түгел имеш. Хатын-кызның беренче иренә гел правасы кала. Права! Мен китте правалары белән калдым. Ну, нишлибез инде аларса, нишлибез? Таптым. Нәрсә? Икәүләшеп барабыз. Нигә? В джазе только девушки дигән фильмны күрдеңме? Әйе. Анда 2 җегет кызлар булып киенә. Әйе. Ә без җегетләр булып киенәбез. Шуннан Даянның кызына бәйләнәбез. Имештер, бергә аны белән төн үткәрәбез. Даян җүләр, шуңа әйләнергә йөри. Әй, Даян ялган дисә кыз. Әйтсен, сиңа кияүгә чыга тырыша. Шуңа безне белмәмешкә салыша диярбез. Өстәвенә гел салабыз, муек ябыштырабыз. Аңа калса безгә ышанган җитләр юкмыни? Шулай шул. Әйдә бикә. Ирсез калабыз. Такси. Паркта скамья. Анда алама гына киенгән Даян ята. 65 яшьләрендәге карчык Шәмсия керә. Кулында сумка. Ата, монысы кем тагын? Алай! Сен миңа комачалыйсың. Акырмәле, сәгать ничә? 7. Сыңмын дип курканым. Аягым. Нигә чәйел бияттың алаягыңны? Бу сиңа якын белмәс түгел бер. Алай! Мен монда свидание. Комачалыйсыңмы? Комачаласаң кит. Шәмсия апаның монда свиданиесі бар. Нинди свидание?
Егет белән. Бабай белән диге. Атак бабайның ни хаҗаты? Егет белән очрашам, Аллаһы боерса. Сиңа нинди егет карасын? Синнән 10 мәртәбә матуры, 100 тапкыр акыллысы. Бар ана теге урындыкка барып якмакчы буласың ба? Юк инде минем намында свидание. Нәрсә күләсе? Менә сиңа чынлап та берәү дә карамас. Хәтта миннән кортырак әбиләр дә. Свидание. Борчылма, яма. Карады. Эскәмияне ничек бүлешәбез? Атак, бүлешмибез эскәмия апаңныкы. Яра, синеке булыр. Без менә бу башта үбешербез, а сез менә бу башта. Ятсыз. Ирләрчә киенгән, мыек ябыштырган, иркә белән бикә керәләр. Дая туймыйсың? Нишләп Даян ниндидер алкаш? Син нәрсә иреңне танымыйсың да менә? Әлләшә башлаган микән ни? Хатыннарны кыйнаган дигән ирең дөрес икән. Юк, Даян эчә торган кеше түгел. Эсмәгән кеше шулай киенәмени адәм сорамы? Монда ниндидер хикмәт бар. Нинди хикмәт? Шундый килештереп киенгән идек, әрә булды, әйдә киттек моннан. Әйдә. Тукта, ашык диге. Теге кызның килгәнен көтегәле. Аңламыйм. Шушы әби белән очрашам икән ни ул? Әбидән сиңа нинди зыян инде? Сән! Тартырга бер! Мин тартмыйм, әнә әби тарта. Әби дә тартмый. Каралы хәштүреше, арак ишә тәмәге тартмыйды. Карагыз әле, бар, юлыгызда булыгыз. Чү, тә, ипләп кенә. Югыйсә, мафия. Хулиганнар. Әйе. Әнә сөяркәңне тыңла, теп поял, тә. Кара, китәсез юк, а? Яре, ул бишергә кылмаша уламый кайда китә. Мин бисез хәзер. Әйе. Сәгать ничә? 8-нче. Арытта егетек. Озак шул. Син ничәдә очрашасың соң? Үзем беләм. Ярар. Ул да сине онытты. Кыяфәтең исенә төшсә. Эй, абай, карама кыяфәткә, кара йөрәккә. Нәрсә сөйләгән була бахыр? Алкашсыңмы? Профессионал. Бер утыруда 1 литрны эчеп бетерәм. Әйе, ярында. Бахыр, яшкенәсең, нишләп эчеп киттең? Әбей, беләсеңме? Ирне ириткән хатын, кешиткән хатын, юк иткән хатын. Әйтмә, шашты хәзерге хатыннар. Ирләрен бер кем дип белмиләр. Әйе. Ай, менә минем кызым алай түгел. Нинди алтын реймә. Ай Аллам, юк бит бу? Минеке дә юк. Әбей, әллә шуларга үч итеп икәү. Кит, ятсас. Күт. Ай, егетең килмәячәк. Әйе, матур гына, шибәр гына кызны эләктергән дә Mercedes Benz белә. Киләчәк, менә хаты, киләчәк. Хаман утыралар. Ахыз юк, утыралар, юк. Алар әллә безне таларга йөриләр. Аларга Сум акчамны кыстырып чыккан икән. Аларга кызлар кирәк. Безгә карап сөйләшәләр. Сиңа күзләре төште. Китмәгә йөрми булар, Минем кесәдә бер тин дә юк. Анарсын киемдә шуның хатына. Амара сине таласалар, мындай булар. Аллам сакласын, шу көтте кычкырма инде. Акчамны каягына тыгым икән. Карал әби. Бу шәлеге ничә мең тора? Ганка молодая. Ярай да кеттек. Ашыкларга сәлам. Салам. Сезгә нәрсә кирәк? Скамья. Оларны парк тулы. Ә безгә шушасы ышый әйе бит Вася. Ай, шул Фәдя. Мөселман түгелсезме ни? Дәбюшка.
Сиңа нәрсә ошамый, те? Ошый балалар барысы да ошый, Аллага шөкер. Ошагаш яп варышкаңны, югыйсә дедушкаңа әйтербез. Яшь ирләрне аздырып йөрисең монда, понимаешь? Ой, Аллам, аздырып мин нәрсә эшләгән әле? Нишләгән әле ул? Сиңа тул бабайлар азмыни? Аның хатыны бар. Каразар, китәсезме сез юкмы? Кара әле. Дәшә күрмә, улым, дәшә күрмә, эндәшмә. Әнә сөяркәңне тыңла. Ama балалар, тыналып булмый бит үләр. Әбюшкә! Тыналып булмаса, әнә куак төбенә утырып тынал. Читкәрәк тартасыз. Әгәр әлнәсе әз булма, бар кирегез. Чене, куак кулыңны сузасың, те! Куркытты дип уйлама, ти, понял, те? Без килгәнче изгез калмасын да, понял, те? Әйдә, Степа! Пошли отсюда! Әби, әллә син милиционер инде? Юк, амон. О. Арәне. Бая Шиде дигәне хәзер Ступа. Әллә банды инде. Күрсәтермен мин арас чапана. Ай, батыр икәнсең, әй, икәү дип тормадың. Алардан курка башласаң. Әбиюшкә дигән булалар әле ишу. Әби инде юшкә дигәне нәрсәне аңлатасың? Миш юшкәсе. Сквозяк. Ай, ничек мыскыл иткәннәр жүнсезләр, әй? Ай, Аллам, килмәс ахырсы бу. Син көтәсеңме әле? Минеке киләчәк. Әй, хәзерге хатын кызга ышансаң? Әби, ул язган хатларны укысагыз. Менә карагыз әле. Хатлар дисеңме? Әйе, менә карагыз. Мин бер көчле егеткә кияүгә чыгып, ашарына пешереп, балаларын үстереп, рәхәтләнеп яшисе килә. Нинди сүзләр. Менә моны кызга ышанырга була. Әби, Туктале. Фамилияң ничек? Котлыбаев? Юк, Котлыбаев. Син? Мин? Ничек син? Менә шулай. Син бит шундый хатлар язып, нахал. Аңламадым. Мин җүләр ышанда безләгән кешене таптым дип уйласың бит. Нәрсә булды? Сиңа берәрсе карар дисеңме? Кияүгә чыгар дисеңме? Карашка, алкаш. Җитәр. Кемгә чыга? Сиңа түгел. Әби, ипләбрәк ярыйма. Кәләш кирәк булган, Сине башта 10 ел даваларга кирәк, карашка. Җитәрле. Нинди хатлар язган булды бит, Тигез булырга, бер-береңне кайгыртмаска, синең кыяфәтең генә дә кешене мыскыл итә. Карашка. Тукта. Синең фамилияң ничек? Ай, Чуакова. Миңа хатларны Мин яздым. Зифа буйлы чибәр кыз. Просто Мария. Алкаш. Мин сиңа яшемне яздым 25 дип, хәтереңдәме? Бием чиремәгән, Аллага шөкер. Әлегә килдең, миңа кияүгә чыгаргама. Синдәй алкаш белән сөйләшеп тә тормыйм. Ой, шушыңа хатлар язганмын. Страм, позор. Башкалар белән очрашкан булса, Әле башкалар белән хат алышасыңмы? Белдерүемә 56 җавап килде, белеп тор. 8 белән очраштым. Берсе дә ышанмаган иде. Хәзер аңладым, алтын булганнар икән. Хатыңда яшене күрсәт, карга. Синме? Сиңа шыгардай хатын юк дөньяда, менә шул. Бар, кайта үзеңә кафене әзерлә, свидание. Иптәш. Кыттыбай. Бу кызны үлчәп Бар. Сине караш китеп бакчага куярга кирәк. Кирмия, менә Әле китмәдеңме? Мин сине хәзер. Ләлә керә. Кай барасың, нишисең? Кай барасың? Үтеп барам. Исәнсез. Сау. Киләл монда. Бу кем? Тегеләрнең берсеме? Түгел, шул монысы алкаш булды. Алкаш. Алкаш. Иптәш Аюшакова, ихтирам итүгезне үтенәм, алкоголик такшы. Хөрмәтле алкоголик Гали җәнәпләре, башыгыз авыртмыймы кичәге төшерүләрдән соң? Әйе, шулайрак. Әней, моның киеме юк микәнни? Күрмисеңме яна, эше бетергән. Беләсезме? Мин сезгә караганда бәхетлерәк. Кем? Синме? Әйе, сез бит чүпрәк кылы, ә мин ирекле. Кыл булмыйм дип йолкышланып йөрер хәлем юк, әйе кызым. Сез бит чүпрәк аркылы кешене күрә белмисез. Шунда сезнең трагедия. Ирекле кешегә чүпрәк. Шабау. Нигә
İşe başladınız. Siz gayıplı. Nişik? Шулай. Motoruna kiyinip yılmayı basıp durgan bolasыз. Ayşığızda yılan yata. Alkaş elif Hey, Hadi to'xtat deyman. Huligan. Kerak deyman. Әбейміз. To'xtag'iz, siz bit meni bilmaysiz. Barıgıza bir kılıptan. Akşa, ir. Tınlama kızım. To'xta. Onun ko'zlarine qara. Ko'p ishuvdan ana qizarib bitgan. Sizni kimdir qirsitgan, shuymi? İşin bulmasın. Onun arkasında başkalarga şulanırga yaramay. Başkalar da şulay. Bütün kişi naşar bula almay. Bar, emin bana, bar. Eydi. Ey, barıgız, bar. Özünüzge bir bay kiyev tabıgız. Şunu uşağızga yumarlap tutuguz da ara tira hıyanet edigiz. Mına biz sizin hıyalığız. Emine benim yazgan hatlarını yırtıp başlarız. Menikin saklay alasın, istelib itib bilasın. Aney, o bir şey. Kileşekке sabaq. Bütün motor hat yazıcılarının barısına da ışanırga yaramay. Mene şol. Amına süngü kengəşin, özünü qaygırtqan şənin qızın turunda uyla. Belki o özünün motorluğu bilen birersin aldar, qorla. Avul, ningazlik. Neşik? Kiyovsiz kalırmın deyip korka. Nersege anlatıp tırasın şunga. Bilsin aney, bilsin. Yugoslavya nerse uylar. Bilasizmi? 25'ga yetib de bulmagaç. Aniyim tanışı biresine yazdı belirine başladı. Emin baş tarttım. Şundan ol benim isimden tanışı biresine bildirip birgen. Bir zamanlı 60'a yakın hat kelip çıktı. Emin kaysalarını okudum elbette. Tek birisine cevap yazmadım. Şundan benim Eniyin? Uyze şular bilen hatalaşa başlagan. Min bulup elbette. Bitti de vakti ko'p qabalanmay o'tirib uzun xatlar yozar. Javoblarim menga o'qiy. Ammo hozir shularning har birisi bilan shirasha boshladi. Endisi menga parolada tugilma. Meni shitdan qarab ketirga chaqira. Bular shu borganim yo'q edi. Mene bugün inqirtin elettin. Mene nişik? Tügüler ışar idi. Gelfit kibek buldular. Bu tugulinde yılqış. Bu yigit menga aşattı. Şuşama? Ağa mende qaramen. Ko'pdan bir alkogol bilan tanışırga tileydim. Şulayma. Ani, ol qutulurga tiley bu beladan. Ayan bilesin. Ko'zlaridan. Mene, Bahmil'den tınman. Ağa psixpolitsiya yardım etsin. Sen vrach tugul, o'qituvchi. Eyda ketdik. To'xta, ana shunda qoldiraylikmi? Narsa? Yeng olib qaytaraylik manlar. Sizning faterigiz bormi? Yo'q. Qayerda yashaysiz? Qo'yalak shunda. Bilasizmi? Sizga intilib uylanirga kerak. Ayımızın sakla. Uylanib qaradan baribir ishga boshladim qaytib. Kalashimni qiyin ko'rishlar bilan sug'usham bilan hozir quvib chiqardilar. Baxir. Nima? Baba qayımida qaytdi. Hadi to'xta. Men sizning xotlaringizni xotirlayman. Kishilar bir-birini yaratib, hurmatlab, anglab yasharga tiyиш. Shunsiz baxt yo'q. Bu bit aldalab yazgan bala qayım. Yo'q, ani, andi xotlarni aldab yozib bo'lmaydi. Bir qopla sen balam, bir qopla eyda ketdik. Mana o'zi aytsin. Shin ko'ngildan yozganmi, yo'qmi? Aytingiz. Men kutam. Alda yazgan bala qayım. Lala. Çık menga kiyovga. Nasa? Kiyovga. Yotsuz bandit. Mana sen alalar. Men siz bilan söylashdim. Boshda o'zingga qara. Mana bunday shufrat bilan idanda yo'qmen. Balki shuni kiyib zagasga borasың bitsin. Niye? Motor. Lala men javob kutdim. Lala qindashma. Menga 25. Menga 25. Men o'zimga o'zim xo'ja. Men riza. Nasa dedin? Men kiyovga chiqarga. Sen kiyovga chiqarga tayan. O'tirding. Tirilay so'yding. Abi to'xta. Dayan chiqib, o'shi bilan suv olib kelib, Shamsiyaga burkiydi. Hozir kelam. Dayan sen qo'ya. Hozir kelam Lala. Lala. Balaqayım. Ketdimi? Hozir kela. Hadi bag'rim. Dayan. Ey kızım. Men bit seni. Tunlar bo'yi yo'qlamay o'stirdim. O'zimni o'ylamadim. Barisini senga berishga tirishdim. O'qitirga, kishilarga
Бар кішімні, исәнлігімні берді. Әйбәт кішіге күйеуге беріп, Құрт күнімді анақларымны тәрбиелеп өстірірмін деп қиялланайдым. Болмады. Әне, ул бит нашар кеше түгел. Мин ышанам. Ишетмәдің мені балақайым. Ішем, исірем, кәләшімні тоқмайым дей. Хәзір икімізді де Уйлам. Әне, нашар кеше үз хакында алай дип әйтми. Яшәргә урыны юк балақайым. Бір қайда да эшләмей. Соң ул бит үзгәрергә тели. Теләмей балам, теләмей. Эше ятын югалткан менә шул. Юк кызым, аңа чыкмыйсың, үлсәм үләм. Аңа бир. Даян керә. Әйдә исән чакта югыйса икебезне Ләлә, бу мин. Кем сен? Даян, спектаклем өчен гафу итегез, Шәмсия апа. Менә сиңа кирәксә. Хәзер каршы булмассыз бит. Син алкоголик түгелме? Юк. Тулай тракта бүлмәм бар, инженер булып эшлим. Дөрес, кайчандыр өйләнгәнем, хәзер аерылганмын. Шулай шаярга ярыймын инде. Үтірә яздың бит. Шәмсия апа, демәк ризасыз? Әнигә тегеләй киенеп килдең. Беләсезме, Шәмсия апа, пычрак киемле алкашны изге күңелле кеше генә яратыла. Ләләнең баш тартуы бар иде бит. Миңа андый кирәк түгел. Берсе белән торып карадым, җитәр. Акыллыга ошаган киявем, Аллага шөкер. Юк, әнигә минем ризалыгымны сорамыйсыз? Син ризалыгыңны бирдең бит инде балакаем. Моңа түгел. Кемгә? Аңа. Теге алкоголиккамы? Әйе. Саң шушы үзе бит Әйе, балакаем. менә, Түгел. чалбарымда. Ничек түгел? Ул кеше кызганыч иде. Аңа карагач, минем җаным сызлап китте. Бу каймак өстендә язган карьерист. Мин мондый әнә белән яшәргә теләмим. Нәрсә дидең? Мин бит укытучы. Аны тәрбияли, кеше ит алыр идем. Акылдан шаштыңмы әллә? Алкоголик, жалко. Нәрсә? Нәрсә дидең? Ул кеше иде. Әле генә янымда тора иде. Ул китте, үлде. Мин аны башка бер кайчан да күрмәячәкмен. Китегез. Сез үтердегез аны. Камашауламасын дип. Ул ичкече гаделсезлекләргә чыдамыйча башлаган. Ул сездән 100 тапкыр артык. Янында аңлардай кешесе генә булмаган. Шуңа бирешкән. Балакаем, ул ичкече. Юк, балакаем, ичкече инде ул. Әйе, юк. Аны үтерделәр. Әмма мин аны яратырга өлгердем. Кияүгә чыгар ризалыгымны бирдем. Мин аңа мәңге тугры булып калачакмын. Ләлә кызым, балакаем, әллә авырыйсыңмы? Кай җирең авырда балам? Күңелем. Әйдә киттек. Ләлә, туктар. Мин бүген әле эчәм, сугышам, бюрократларны кыйныйм. Менә бер айдан соң шушында сәгать 7-дә очрашабыз. Киттем. Бар. Әйе, киттем. Бар. Нәрсә? Аңа эксперимент кирәк булган. Янәсе, ичсәм, тәрбияли аламы, юкмы? Ишәм, сугышам, ләкин бер айдан соң монда килмим. Бар. Мине бүтән күрә алмассыз. Бәхил бул. Нигә туктадың? Куркам. Ләлә, ни кыланың, балакаем? Иркә белән бикә керәләр. Привет, девчонка! Даян, туктагыз, хулиганнар, Даян. Хулиганнар. Şöyle Biyuşka, tanımıyorsun söyle. Biz kızın tanışları. Синьор җегетләре. Мин сезне танымыйм. Yarı kılanma. Киттек танцыга шуннан төне буя. Киткәндәге кебегә. Китегез, Ләлә кызым, кил монда, Кил монда, кил, Ләлә. Ты nasılsın şuralıga kevye çıkmakçı bulasın, söyle. Әйе. Китегез кызым янынан, китегез. Biyuşka, akıllı ayıp duramış. Biz kızın tanışları deyim. Синьор җегетләре. Мин сезне танымыйм. Eysimin koyun biliriz. Әйеләре, икенез дә белә. Китегез кызым янынан, югыйсә бөтен милиция чакырам. Прокурор! Прокурор hazır келеді. Жаным, сен милицияны шақырғанша шол шүрәліңні қу. Ол қыздарға қырсақ ясы да қаша. Тута. Даян кинәт кенә бикәнең мыегын йолкып ала. Таныш булыгыз.
Bu bitbika ahireti Irkani. Amra buzu. Irka. Salam. Ey, xатын қыз түгелмісің бұл? Ana. Taş boz benim birinchi xotiram. Estağfirullah. Нишләп бұлай айтып йөрисез, ятсызлар? Ішіңіз болмасын. Ләләні шушыңа бергә телисезме? Hayır. Әминаның бірінші хатыны. Біліп қалыңыз, ол алкаш. Гөлдері тоқмай тұрған еді. Көршілер белән сугышты. Киемнәрен сатып ичте ул. Дөресме бу, Даян? Юк, дөрес түгел. Сәләмгә ялдаштан шигитсен. Урамда хатыннарны кыйнады. Башы айны тыштан чыкмады. Юк, алай түгел. Алай түгел. Бахыр, нинди жәл ул. Әнекәем, аңа авыр. Ташламый гына. Ей, миннән генә торса икән балакаем. Ләлә, мен сиңа аңлатам. Даян, кирәк, мин аңлыйм сине. Мин аңлыйм сине. Мин сине бер кайда җибәрмим. Мин риза. Миңа кияүгә чыгаргамы? Ей, чыксаң чык та кой балакаем. Әйе, бар. Ул бит аташ. Сугыш чыкмара. Булсын, кеш итәрбез Аллаһы бирсә. Дөрес. Баш дәйбез, булачак. Даян. Балакайлары. Беренче йөрмә бирмим мин. Hörmətli radio dinləyicilər, siz Karim Tinçurun ismindəki Tatar Dövlət Drama һәм Komediya Teatrının dramaturg Nail G'ayitbayevning Astag'firullah komediyasi bo'yicha qo'yilgan spektaklini tingladingiz. Asarni sahnaga qo'yuvchi rejissyor Ildar Xayrullin, muzika bezalishin Renat Bekbulatov ishladi. Rollarni boshqardilar Doyan, Ilgizar Hasanov, Irka, Milawsha Najmiyeva, Azat, Zufar Xarisov, Bika, Laysan Mahmudova, Lala, Ilsiyar Safiullina, Shamsiya, Roza Habibrahmanova. Rejissor yordamchisi Samad Walidov, adabiy dramatik topshiruvimiz tamom.